Hürmetli radyo tыңлаучы дуслар, biz тапшыруларыбызны алга таба дәвам иттерәбез һәм хәзер дулкыннарыбызда Вадим Захаров башкаруындагы "Эй замана, замана" исемле җыр яңгырап үтәр. Әйдәгез әле узган заманнарны бергәләшеп искә алыйк. Тормыш куйган сынауларны заманага сылытыйбыз. Дөнья куып тик үзебез ялгыш адым ясыйбыз. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямны улы тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямны улы тормыш. Замананы гаепләми яшик яратып кына, дуслар белән сагышларны бергә таратып кына. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямны улы тормыш. Ömürler matur uzavul biz bit birge bulganda, kayın şakta hal bilişip dostlar yanda turganda. Eh, zamana, zamana, zamanaga karama, bu katlavul dünyada avırlıklarını jingip, yaşasın karşak oynap gülüp. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямны улы тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, бу катлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәсен каршап уйнап көлеп. Бу катлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, yaşasın karşak oynap gülüp, yaşasın karşak oynap